ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Мөэминнәрнең Расулы Абдулла Гайшә радиаллаһу анһу әйткән, Аллаһның Расулы саллаллаһу алейһи ва сәлләм болай диде: Мән әхдәсә фи әмрина һәзә фә ләйсә минһу фә һүә раддун. Кем һәр кем безнең эшебезгә ансыз яңалык кертсә, ул яңалык кире кагылачак. Ислам ул буйсыну. Безгә ахырзаман пәйгамбәре килгән, Коръән иңгән, шәригатебез билгеле. Без Аллаһ Тәгалә тарафыннан өстенлек йөкләтелгән шул шәригатькә буйсынырга тиешбез. Безгә бу шәригатьне үзгәртү рөхсәт ителми. Инде динсезлектә күп булдык, динебездә белеп тә, белмичә дә, махсус рәвештә дә кертелгән яңалыклар аз түгел. Бүген дә иманнарыбыз зәгыйфь булу сәбәпле, күпләребез шәригатьне кабул итеп бетерә алмый, тикшерә башлый, үзенең ялгышын танымый, бәлки ул ялгышын хак дип, аның дөреслеген исбат итәргә тырыша. Адәм баласының үзенең ялгышларын дөрес дип исбатларга тырышуы, ул диннең, шәригатьнең дөрес түгеллеген исбатларга тырышу. Шәригатькә каршы әгәр дә шундый нәрсә эшли икән, бу, димәк, шәригатьнең дөрес түгеллеген күрсәтергә тырышу була. Әмма күп нәрсә безнең исбатлаудан өстен, без акыл белән дә, белем белән дә чикләнгән, шуңа күрә безнең эш шәригатьне исбатлау түгел, шәригатьнең дөреслеген исбатлау түгел, бәлки безгә йөкләтелгән шәригатькә иярү, буйсыну. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Кул ин кунтум тухиббуналлаһа фаттабиуни юхбибкумуллаһ. Эй Мөхәммәд галәйһиссәлам, әйт, әгәр Аллаһны сөяр булсагыз, миңа иярегез, миңа иярсәгез, Аллаһ сезне сөяр. Ягъни, ничек Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә калдырган шәригатьне, ислам динен, безгә яшәү рәвешен өйрәтеп, без шул Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иярергә тиешбез. Моны безгә Аллаһ Субхана Тәгалә боерып әйтә. Шулай ук Аллаһ Субхана Тәгалә Әнғам сүрәсенең 153 нче аяте белән безне кисәтә. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Аллаһ Субхана Тәгалә Коръән белән күрсәткән бу юлым чынлап та туры юлымдыр. Шул туры юлга керегез һәм мин күрсәткән юлдан башка юлга кермәгез. Әгәр башка юлга керсәгез, ул юллар сезне Аллаһ юлыннан аерырлар. Аллаһ сезгә Коръән белән юл күрсәтеп, шул юлдан барырга әмер кылды, әмма башка юлга китүдән тыйды, шаять, башка юлга китеп һәлак булудан сакланырсыз, дип Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә безне кисәтә. Безнең арадагы иң зур каршылыклар, диндәге таркаулык, Аллаһ Тәгалә аның, Аллаһ Тәгаләгә, аның Рәсүленә Төгәл иярмәү, кушканнарын тиешенчә үтәмәү, тыйганнардан тиешенчә тыелмау һәм шул вакытта дингә төрле яңалыклар кертү. Яисә кергән яңалыкларны диннән дип кабул итеп, аларны фарыз дәрәҗәсендә үтәү, башкаларны да шул ук яңалыкларны үтәргә өндәү, хәтта үтәүләрен таләп итү. Диннән язылу тиз генә булмый. Шайтан аны акрынлык белән кертә, шайтан Аллаһ Тәгаләгә вәгъдә бирә, кыямәт көненә кадәр яшәргә үзенә вакыт ала һәм инде артларыннан, алларыннан, уңнарыннан, сулларыннан килермен дип, һәм инде менә шул яңалыклар шайтан алып килгән, безнең күңелгә керткән, адәм баласының күңеленә керткән нәрсәләр. Мәсәлән, туфан калкып, бөтен дөнья халкы бозылып беткәннән соң, инде Нух галәйһиссәлам ничек иттереп туры юлга бастыра алмаганнан соң, 950 ел өндәп тә туры юлга килмәгәч, Аллаһ Сүбхәнә Тәгалә бөтен дөньяны су белән бастыра, бөтен халыкны һәлак итә. Хәтта Нух галәйһиссәлам, аның гаиләсе һәм аңа ияргәннәр генә калалар. Һәм шушыннан соң Су кайта урынына иде, Нух галәйһиссәламнең халкы тагын үрчи Һәм шунда шайтан килә дә әйтә, сезнең бабаларыгыз, ди, һәйкәлләр ясыйдыр иде, сез беләсезме соң аны, ди. Һәм кешеләргә һәйкәл ясата. Ул буйсыну да түгел, ни дә түгел, фәкать бабаларына һәм инде хәтта туфанга кадәр булган изгеләрнең исемнәре белән инде шушы һәйкәлләрне ясата, һәйкәлләрне куйдыра һәм бер сүз дә дәшми. Әмма берничә буын вакыт үткәннән соң шайтан кешеләргә килә һәм әйтә, Сезнең бабаларыгыз бу һәйкәлләрне нигә ясады, сез беләсезме соң? ди. Алар бит аларга табыналар иде, ди. Һәм кешеләр табына башлыйлар. Һәм инде шушылай итеп, нинди генә дингә кертелгән үзгәрешләр булса да, шайтан иң элек кертә дини исемнәр түгел, кертергә мөмкин инде, аннан инде дини төс биреп калдырырга мөмкин. Һәм инде, мәсәлән, менә шуңарга бүгенге көндә бара торган ниләребезнең Сабантуйны гына әйтеп китәргә була. Ул инде гасырлар буена килгән Сабантуй, аның бернинди дин белән бәйләнеше юк. Ул халыкның сабан исеме үк әйтеп тора. Хәтта элек Сабантуй дип аталмый торган без яшь чакта, җыен дип атала торган. Язгы кыр беткәннән соң, инде халык җыелып, җыелып шушы мине инде просто ял итәләр инде. Көрәшәләр, үзенең милли белән ат чабышлары була ди. Һәм соңгы вакытларда теге халык аракыга эчә, аракы эчәргә өйрәнә башлагач, ул эчү туена әйләнде. Һәм шайтан килеп, кешеләрдән инде менә нидән рөхсәт бирелде 90 елдан соң дин тотарга һәм менә шул барлыкка килгән муллалардан Коръән укытып башлана башлады шул Сабантуйлар. Аракылы Сабантуйлар Коръән укып башлана башлады. Һәм бүген инде менә бу Сабантуйларга әгәр дә берәр танылган артист килмәсә, халык та җыелмый. Һәм инде шул Коръән укып башлана. Менә болар инде безнең күз алдында барган бидгатьләр дип әйтик инде. Һәм инде Яңа ел белән шулай ук. Аны инде мин аерым үз турында вәгазь дә сөйләгәнем бар иде. Бу инде революция вакытында кемнәр үтә башлаган һәм ул безнең халыкта сугыштан соң гына инде ныклап тарала. Һәм инде хәтта соң муллаларга, мөфтиләргә кадәр инде Кыш бабай да килеп йөри башлагачтын. Мин бер вәгазь язып чыктым, Алла рәхмәте булсын инде, Алла Тәгалә кабул кылсын, шуннан соң инде Кыш бабай кебек киенми башладылар. Әмма инде әйтүчеләр бар инде бүгенге көндә дә Яңа елны дога кылып үткәрик дип. Дога кылып үткәрергә безнең хәзер көчебез бар, һәм инде бер кич тә безне тыймый дога кылып үткәрүдән, аерым аларга карата булмаса да. Һәм инде шуңа күрә инде инде бу Яңа ел үзен үткәрүгә караганда ул чыршыны олуглау, чыршыга табыну, Кыш бабай дип шаманнарның гыйбадәтеннән бер әйбер дә нителми. Ул бүгенге көндә дөньяви рәвештә алып бара торган Яңа ел, ул мәҗүсиләрнең гыйбадәте. Һәм инде Гарәпләрдә дә җәһилият чорында төрле потларга, агачларга табынганнар. Алар да потларын, агачларын бизәп, аларга хушбуйлар сөртеп, киләсе ел өчен, киләчәк өчен яхшылап, мул тормыш сорый, төрле теләкләр тели торган булганнар. Мәсәлән, инде бервакыт сәхабәләр Хөнәйн сугышы алдыннан мөшрикләрнең коралларын элә һәм дога кылып сорый торган Юба агачы янына үткәндә әйтәләр, Йә Расулла! Безнең өчен дә шундый агач тап, диде, дигәннәр. Аларга җавап итеп, Расулулла саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйткән, Сөбханаллаһ, бу Муса кавемен хәтерләтә. Алар да безгә аларның алласы кебек алла ясап бир, дип әйткәннәр. Шуннан соң бераз торгач, Расулулла саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйткән, Үзенең кулында минем җаным булган зат белән ант итәм, сез үзегезгә кадәр яшәүчеләрнең йолаларына ябышасыз, дип. Ислам диненең асылы бер Аллаһыга ышану, бер Аллаһыга ышану. Әмма адәм баласы үзенең үзен Аллаһның берлегенә, барлыгына ышана дип санаган хәлдә төрле ырымнарга ышана. Көн-төн Аллаһыдан ялварып сорыйсы урында зур чыгымнар тотып, изгеләр каберләре янына бара һәм инде изгеләр йортына, яисә изге кеше янына, яисә менә бу бүгенге көндә төрле сихерчеләргә, ниләргә йөри. Ә бу бит инде ширек була. Һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә Коръәндә башыннан азагына кадәр әйтә, игътибар белән укысак инде, миңа гына ышаныгыз ди, шул фикер әйтелә. Һәм миннән генә сорагыз ди, һәм минем юлымда гына барыгыз ди Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә. Шушы юлдан тайпылганнарны көтәчәк һәм газаплары белән кисәтә. Бөтен нәрсә тәкъдиргә язып куелган. Мин мөселман диләр, әмма ни өчендер күрәзәчегә баралар. Нидер ваксалармы, берәр нәрсә булса, бала үтсә югалсамы, урласалармы, ни дә булса күрәзәчегә баралар. Һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә белә, күрәзәче белми. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, иң яхшы сүзләр Аллаһның сүзләре, иң туры юл Мөхәммәд галәйһиссәламнең юлы. Чынлыкта сезгә дингә кертелгән яңалыклардан сакланырга кирәк. Чөнки алар гамәлләрнең иң яманнарыннан саналалар. Һәрбер яңалык бидгатьтер, һәрбер бидгать адашудыр, һәрбер адашуның урыны уттадыр, ди. Дөнья барыбыз өчен дә яшәү рәвеше, ә ул инде кыска вакытлы гына, ә ахирәт исә мәңгелек. Мәңгелек утта янасы килмәгән һәр кеше диндәге яңалыклардан читтә булырга тырышырга тиеш. Адәм баласы дингә ялганып кертә, динне катлауландыра, авырайта, ничек бетәргә белми, аптырап бетә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, Яссиру вә ла тугассиру ди. Җиңеләйтегез, авырайтмагыз ди. Күп нәрсә диндә йөрүчеләрдән, бездән, үзебездән тора. Һәм инде бүгенге көндә төрле йолалар үткәреп йөрибез. Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын, кимчелек хаталарын гафу кылсын. Исем кушканда да Шәригатьчә исем кушарга дип әйтәбез. Һәм инде, ә инде шәригатьчә түгел, бүгенге көндә инде модада булган исемнәр кушу, әле һаман да шул атрибуталар кушу, Линарлар кебек, Ленинский армия кебек инде, башка ниләр, әле һаман да дәвам итә шушындый ниләр. Һәм инде, әлбәттә инде, мөселманча кушарга кирәк. Алай караганда, төрле атрибутлар кушканга караганда, Иван сүзе Яхъя сүзеннән килеп чыккан. Яхъя, Иоһан дип шулай итеп килә-килә Иванга әйләнгән. Аны мәгънәләр алар барсы да әйбәт. Кайсы бер илдә. Әмма инде бу атрибутлар да аларда революция мәгънәләр яңгырый. Һәм шулай ук инде төрле йолалар, безнең күп йолалар мәет белән бәйләнгән. Инде олы яшьтәге кеше үлгәч, ягъни балалары яшь калып йолалар үткәрергә мөмкинлек булса яхшы. Ә инде ике-өч бала белән ана кеше яисә ата кеше кала икән, алардан инде йола үткәреп дәвалау үзе үк инде зур хата була торгандыр, зур гөнаһ була торгандыр. Чөнки аның болай да мөмкинлеге юк, болай да кайгысы зур, и шул аларга инде ниндидер йолалар үткәрү, хәтта ул әле ул шәригатьтә юктыр да андый йолаларның кайберләре. Һәм инде йола үткәрә башласалар да, хаклар куелган, кемдер эченә җир эченә 40 гына фәлән сум, 41 ясин чыгам фәлән сум, Коръән тутырам фәлән сум дип бөтенесен әйтеп куялар. Һәм инде кешеләр инде кемнәр менә шушы шабашка дип әйтик, шабашкада йөриләр, алар инде уже боларга җайлашканнар. Алар беләләр, гомерендә бер тапкыр комган күрмәгән кешене дә җәннәткә кертергә дога кылырга мөмкиннәр. Ислам ике нәрсәдә булырга мөмкин. Гыйбадәт кылуда һәм үзара мөгамәләдә. Гыйбадәт кылудагы бидгатьләр инде менә бу әйтеп китергән бидгатьләр инде һәм шулай ук менә күп бидгатьләр инде безнең кергән өченче икесе кырыгы алар инде турында яңадан алар әйтеп китәрмен. Алар инде күптәннән кергән дисәк тә, 51 көне, мәсәлән, мин дә кечкенә чакта керде. 51 көн әбиләрнең аптырап йөргәннәрен хәтерлим бик. Ә ул өйгә азан әйтү, мәсәлән, ул 20-25 ел үтеп кенә килде. Анысы инде мин намаз укый башлагач килгән иде. Һәм инде менә шул ниләр, һәм инде өйдә әлбәттә инде Коръән укырга кирәк. Кешене дингә чакырырга кирәк. Һәм шулай ук Диндә булмаган төрле ниләр белән сәбәпләр табып инде кешеләрдән садака өмет итеп төрле яңалыклар, өстәмәләр кертергә кирәк түгел. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә, Әм ләһум шурәкәәу шәрәгу ләһум минәд-дини мә ләм йә'ләм бихилләһ вә ләүлә кәлимәтүл фасли ләкудия бәйнәһум вә иннә залиминә ләһум газабун әлим. Дөнья малы өчен гамәл кылучы мөшрикләрнең Аллаһтан башка тагын бер Аллаһлары бармы? Аллаһ рөхсәтеннән башка Коръәнгә һәм сөннәткә каршы шәригать төзеләр. Ул залимнәргә ахирәттә әлбәттә рәнҗетүче каты газап булачактыр. Аллаһ Тәгаләнең сүзләре хак, бүгенге көндә үзләрен мөселманнар дип йөрүчеләрнең дине бидгатьләрдән Торучылар бар, һәм инде кешеләр үзләре уйлап тапкан бозык шәригатькә иярүчеләр бар. Ул инде шәригатьтә безгә боерылган күп нәрсәләр игътибарсыз калган, диндә булмаган бидгать гамәлләр исә мәҗбүр ителер дигән. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм вакытында берәү билгеле бер вакыт дәвамында баскан киеп, күләгәгә кермичә, кояш астында ураза тотарга нәзер әйтә. Расулулла саллаллаһу галәйһи ва сәлләм аңа утырырга һәм күләгәгә керергә, әмма уразасын дәвам итәргә куша. Һәм инде үзара мөгамәләдәге бидгать үзара килешү төзегәндә яисә төзелгән килешүне бозуда, бозганда, нинди дә булса хөкем чыгарганда булырга мөмкин. Бүген инде яшьләр арасында да бик күп инде бидгать эзләүчеләр күп, әмма инде менә шул килешкәннән соң казый янына киләләр, үзара белән алалар, килешүләр төзиләр, килешүләр үтәмиләр. Иншалла диләр дә, иншалла бу Аллаһ теләсә дигән сүз, аннары тора Аллаһ Тәгалә теләмәде, шуңа күрә булмады ди. Инде баштан ук Аллаһ Тәгалә теләмәде дигәнгә исәп тотып бит инде килешү төзергә кирәк түгел. Һәм инде шулай ук рибадан кергән акча шулкадәр кызыктыра, ул рибага керү өчен сәбәп эзли башлыйлар. Һәм инде ипотекалар ниләр белән бүгенге көндә хәтта кирәк булмаса да, ипотека алып, өйләр алып йөриләр. Анда инде, әлбәттә, бу мәҗбүр ителгән нәрсә түгел. Зинага керү өчен вакытлы никахлар төзиләр. Менә монсында инде туры бер карасаң шәригатьчә кебек тоела. Икәү килеп керәләр мәчеткә, беркемне белмиләр. Инде анда өч кеше утыра, өч кешенең берсе никах укый, икесе шаһит була һәм никах укып чыгып китәләр. Алай карасаң шәригатьчә бөтенесе туры килә кебек. Әмма аларның бит никах укыганнарын да, ниләрен дә беркем дә белми. Беркем дә белми. Һәм шуңа күрә бу инде теге зинаны официальләштерү белән алып чыга торгандыр. Һәм инде бүгенге көндә менә бу икенче хатын алып, өченче хатын алып, беренче хатын белмичә качып-посып йөрүләр ана шуннан ерак китмәгән. Бидгать турында әйтә башласаң, менә бу ниләрне инде әйтәләр бидгать, бидгать дип, һәм менә шуның өчен мәсьәләләр дә. Инде ансы инде бидгать түгел алар өчен. Һәм инде кемдер ришвәт бирүне, урынсыз садакалар бирүне инде бүләк дип, бүләк исеме белән бирелеп бирә. Һәм инде бу да шулай ук. Һәм инде алда әйтеп киткәнемчә, тәкбирләр әйтеп концертлар ачу, клублар ачу һәм башкалар, туган көннәр үткәрү, болар бөтенесе дә инде хикмәтләрдән торалар. Һәм инде бервакыт Расулулла саллаллаһу галәйһи ва сәлләм янына берәү килде һәм минем улым фәлән кешедә көнлекче булып эшли йөри. Ягъни көнлек эшли дә, акчасын ала китсә инде диде. Һәм ул шул кешенең хатыны белән зина кылды. Әмма мин аңа 100 сарык һәм бер хезмәтче бирү исәбенә улымның гаебен юдым. Аңа каршы Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Бу 100 сарык һәм хезмәтчене сиңа кире кайтарырмын, ә синең улың 100 камчы алыр һәм бер елга изәп булыр, дип җавап бирде. Бидгатьләрнең шулай кабул ителә торганнары һәм кире кагыла торганнары да бар. Кайбер яңалыклар ислам диненә каршы килмичә, киресенчә, файда да китерергә мөмкин. Мәсәлән, Әбү Бәкер әс-Сиддыйк радыяллаһу анһуның Коръәнне туплавы, Коръән итеп бастыруы һәм Госман бин Гаффан радыяллаһу анһуның Коръәнне дөньяның төрле почмакларына таратуы. Һәм шулай ук без Коръән укый торган тәҗвид кагыйдәләре дә бу инде Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең вакытында булмый, аннан соң гына кертелә, чөнки ислам дине гарәпләрдән чыгып, башка халыкларга тарала башлагачтын, Коръәннең аятларын мәгънәсен бозу куркынычы килеп тугач, инде галимнәр инде сөйләшеп тәҗвид кагыйдәләрен кертәләр. Һәм кире кагыла торган бидгатьләргә кешеләрнең Аллаһыдан башка нәрсәләргә табынулары, аларның үзләренең хаҗәтләрен сораулары керә. Һәм бүген дә инде әйтеп киткәнемчә, изгеләр тауларына, изге кешеләргә барулар бар, изге чишмәләргә барулар бар. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, хакыйкатьтә кешеләргә шундый көн киләчәк, ул көндә ялганчыларга ышаначаклар һәм тугрыларга ышанмаячаклар, ул көндә хыянәтчеләргә ышаныч белдереләчәк, ышанычлы кешеләрне хыянәттә гаепләячәкләр. Һәм ул көндә сүзләре Руайбидәнеке кебек булачак. Аннан сорадылар, Ә кем соң ул Руайбидә? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, Бөтен нәрсәләр турында сөйләп бирүче. Һәм инде бүген инде менә шундый хикмәтләр турында тагын әйтәсе килә инде. Үткәрелә торган өченче истихара турында һәм инде гомумән бүген инде менә яшьләрдә бигрәк тә күренә бидгать эзләп йөрү, бидгать итү, ислам дине бидгать бетерүдән башланмый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кызларын теленә җиңелергә, күмергә ярамый, аракы хәрам, зина хәрам дип башламый. Ислам дине безнең, әлбәттә, 1100 еллык татар халкының ислам динендә тарихы бар. Әмма соңгы 100 елда безнең динсезлек тарихыбыз да бар. Бүгенге көндә күпләр шушы 150 ләп айнып та алмыйлар, 100 еллык динсезлек тарихыннан бик күпләр. Һәм инде бу менә бу бидгатьләр эшләү бер гасыр элек булды инде җәдитчеләрдә. Бүген дә инде без җәдитчеләр дип кайберләре әйткән була инде. Ул җәдитчеләрнең бүгенге көндә балалары да руслашып беткән, диннәре дә христианлашып беткән бөтенесендә. Шуңа күрә әгәр дә инде без андый ниләр ул ниләр инде гасырлар буе килгән, әлбәттә ул бидгать, Бу әмма бүген без дин таратмыйча аның белән шөгыльләнә башлыйбыз икән, бөтенләй бетәбез. Кавказда да бөтен мөфтиләрне, имамнарны үтереп күпме йөрделәр шул бидгатлар каршы көрәшә дип. Һәм бүгенге көндә Аларда да бидгатьләр бар, бүгенге көндә алар үзенә килә. Урда зиярәтә шулай бидгатькә каршы көрәштә куялар, алар үзләре тырышырга тырышалар, мөмкин кадәр саклап калырга тырышалар. Һәм инде бу ниләр бидгатьләр менә шул мирас алып өлкәндә минем әйткәнем бар инде, ана туктап тормыйм. Һәм инде мирас алып бүлешкәнчә кадәр картлар йорты бездә дипломнар Бик күп түгел иде. Әмма бүген инде бөтен шәһәрдә тулы үскән. Шундый ук алар булыша алмыйча. Һәм инде безгә дә динебезне шушы бидгать бетерү белән бәйләргә түгел, бу көндә динне таратырга кирәк. Аллаһ Тәгаләгә булган ышанычыбызны кешегә арттырырга кирәк. Үзебез ихлас булыйк, кешенекен эзләмик, үзебез дә үзебез ихлас булыйк. Һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәммәләребезне дә үзенең сөекле колларыннан булуыбызны насыйп кылсын, бергә-бергә булуыбызны насыйп кылсын. Һәм инде киләчәктә дә бергә булып, шушы мәчетләребезгә йөреп, ислам динен инде куәтләп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешеп, җәннәтләргә кереп, анда бергә-бергә булуларыбызны насыйп кылсын. Бәрәкаллаһу ли вә ләкум фил Куръанил газыйм вә нәфәгәнә вә ийякум бил аяти вә зикрил хаким. Иннәһу һуәс-сәмиул галим, әл-Гафурur рахим, әл-Муҗибуд дуа.